Шын театр артисті залдағы тамашашыны сезмеділер. Мен мұғайын бір қашанда артист бұл алмамдыр. Шынки сезем көп мәкіші қазіргі уақытта ТМТВ каналын қабызып қойды. Шынки ТМТВ телеканалында тәмілі краш тапшыруы. Бүгінгі тапшыруымыз достар 23 февраль ватанны сақлаушылар күні бағышланыр. Һәм біз шыннап та армияда қызмет еткен андайларны табу қазіргі уақытта бик ауыр, бик қиын. Алескер Камал есімдегі дәулет драма театры артистлары, әйдәп барушы артистлары, ең яқты, менімше, образдар тудырушы Татарстанның халық артисті Илдос Абдрахманов. Татарстанның атқазаман артисті Радик Бариев. Сәлем жігіттер, абилар, менімше, абилар енді, абилар. Мен бүгін сізге сен деп кені дәрсем, сіз ашулан. Риза, татарларда кіл сен деп дәші. Әйді біздер жылай бетін деме. Иә, көріп тұрам, бөләклер де алып келгенсіз, қашырып қойғансыз. Әйе, бұл сіздің тапшыруға Дағалы бабай. Енді матур бабай. Сізге байлық кетірір, бір қашанда сақлап тұрыр бұл сіздің каналығызына. Мен енді мұнда екінші тапқыр, шуа рахмет. Рахмат әлігі бабай үшін. Меңа келгенде мен ұзағылық қана ойладым, нәрсе бөлі кетерге. Ондан соң мен айтам, бірәр кішкене сувенир алып келсем, аны музейға қоялар деп анар, кімні деп аптырап тұрылар. Мен қарадым да, өзімдің ескі әйбірлерімді ақтарып тұрдым да, анары біздің бір спектакльда шыққаны шондай нәрсе, ол керек еді. Ол біз қазір көрсетті, шондай бояушы. Не шарадан біздің бір спектакльда шыққаны біз шондай нәрсе білән қоландық. Мұндай ақайған көздер білән мен өзімді мен түсіргендер еді. Мұны бір қашында сұрамайшақлар бізде кем алып келді. Бұл постерні, бұл афишаны. Сіз бұл тапшыруыңызында шушынардан башылар. Асин, ашарға пішірдің ма деген кебек. Асин, армияға бардың ма? Аны сұраларында бергені. Асин, ашқа тұз салдың ма? Радик Бариев. Сен әзір ме? Әзір. Бек зор рахмет. Ватанды сақларға әзір ме сен? Біздің каналымыздың яңа логотипі енді әзір. Бек зор рахмет. Бөлектер үшін. Йо, бұл дағалы бабайны көрге шылай болды. Бабайына байтып қарағада мүмкін болашақ. Достар, аңлағансыздар, ТМТВ телеканалында тәмілі краш тапшыруын. Башлайбыз. Енді аңлатып кетейік бүгінгі тапшыруымыздың шартын. Әлбәтті енді аңлатасы жоқ бұяқта. Бұяқта біздің Радик әлі бірінші тапқырып. Берілген рецепттерінде продукт ингредиенттардан нәрселер әзірлері керек. Қайнар аш, бірінші аш ма, екінші аш ма, анда ол білмеймін нәрселер болады. Һәм бірәр түрлі салат. Бұл өзіміздің фантазиядан келген. Фантазия, мұнда көрдегес нәрсе бар. Бүгін балық біздің ғадатта ит болырға мүмкін, тауық иті анда, бауыр, һәм башқалар. Бүгін балық. Балықтан нәрселер әзірлерге керек. Фантазия, мұнда шулық шарт. Уақытта көп түгіл, балық тез пішайын дау. Сырығын деп аштатығы, новичоктан. Армияда. Лабранис. Дух. Нәрсе әзірлеп болар екен. Балықны бірінші көргешін мен шол фольга, еске түшті, фольгаға түріп, бәлкі ішлеп қарармын. Фольгаға Урап, бұл балықны, матур тәмініктен ішлерден, ершін шәрі білән ішлерден матур иттіріп, аны духовкаға ұзатып, анары ошап қарар үмітленем. Дәйті, кешіпті тұраптың бүтін келеш енді. Бүтін келеш. Гарнирға? Бәрәңгі бет бар бет енді нәрсе. Бәрәңгіні шолай? Аларды бірге қойып. Яқшы. Салат, ненде салат ясақсыз екен? Салат мұнда нәрсе, мұнда біздің Кәбісте бар бүгін? Кәбісте бар мұнда, помидор мұнда, нәрсегіне бар. Үшлеп қарарбыз, матур иттіріп, жәйгі салат деп айтып. Жәйгі салат? Қыш көнінде? Мен турақлап, табада қыздырмын деп тұрам енді. Түрлі соуслар, приправалар ясап. Бұл шәйтмішлі импровизация болашақ. Нәрсе башқа кірі, нешек башқа кірі, нешек өзі... Илдос білән кірәшірге ғымен ауыр ол, шынки ол біздің театрда енді шулай тұрып бір шеф-повар болып бұдан атыйбыз. Ол нәрсегіне пішір алмай, шуңа көре мен бар-бір өзіміне қарап, рецептіларын жазып, бәлкі өзімді қоландырмын. Алла деп, келешек келешек. Яқшы, һәм салатта болашақтыр бейтін бәрі? Салатта болар Алла берсе,
Ләкин җәйге саат инде ясый алмыйсың, монда чөнки кабатларга ярамый бер-берегә. Кабатларга ярамый. Демәк, берәр язгы көзгө Дими сезонный. Дими сезонный берәр. Яхшы. Уңышлар теләп калам сезгә һәм сезгә әлбәттә ярдәмгә киләчәк. Әйтегез әле, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыяте хакында. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибеташада алырга мөмкинсез. Һәм игътибар итегез, һәр Кукмара продукциясында аның төбендә уеп ясаган менә шундый фирменный логотипы бар. Кукмара дигән. Андый логотип булмаса, димәк, подделка. Алыгыз бары тик сыйфатлы, яхшы шәп Кукмара табаларын. Казанда фирменный кибете бар, Павлюхин урамы 114 корпус 1 адресы буенча орнашкан. Бик күп төрле анда продукциялар, җәйге ял өчен, өйдәге ял өчен, гомумән кухня өчен, аш-су бүлмәсе өчен барыгыз, алыгыз. Менә дигән табалар, кәчтүрләр һәм савыт-сабалар. Я эшне башларга кирәк, җегетләр. Балык. Sizga qarab turasiz, balıqqa qarab turasiz, mashg'ulroq. Мин хәзер менә бу табан алам. Bu нәрсәгә кирәк булачак безгә? Без монда төреп куябыз. Фольгада кирәк булачак шулай бит? Фольга кирәк иде. Бу аңарчы әле бер нәрсә турысы бардыр бит монда. Әйе. Менә әле хәзер без. Я 23 февраль дип инде бүгенге тапшырубыз. Ватан саклаучылар көне багышланган. Сез инде үзегезнең бурычыгызны биргәнсез безнең илебезгә, ватаныбызга. Ләкин саклаганда да, артист инде саклаганнар дип инде мен теге зурлап әйттем. Икесе дә беренче эләккәннәр стройбатка, мәсәлән. Именно киләләр стройбат. Икенчедән ярый стройбатта инде эшләсәләр теге гаскәре. Крәк тотып анда лом белән кирпич, цемент булгатып анда эшләсәләр. Юк. Икесе дә секретарь комсомола, комитеты комсомола ул бит. Мен ярты ел кирип эшләйдем. Комсомол булдымы әле башта? Ансы булды инде. Ярты ел тыңлай инде бераз. Әйе. Кирпич тотып карадыгыз димәк. Калган срок Ел ярым. Ел ярым без инде штабта утырдык, Аллага шөкер. Комсомолга алдык. Собраниялар үткәрдек. Анда инде бик чыгыш ясап, әйе. Отчетный избирательный комиссияларда әллә нәрсәләрдән шулай итеп кушканча. Әйе. Күңелле иде ул. Алла бирсә, якты киләчәккә, коммунизмга барабыз дип. Чөнки ул чакта минем барыбер менә мин артист булармын дип уйламаган, мин барыбер үземне менә партия ягы белән, ни белән мин үземне әзерләгәнем, университетка научный коммунизмга барып керәм дип. Чөнки мин армиядә инде уже заявлениелар язып, кандидат члены КПСС дип кергән иткәнем. Әмма шулай итеп булды, без мин менә армиядан кайткач 90-нчы еллар менә безнең бит инде илбет бу талып бетте, нитте минем бөтен ниләрем нәрсәле. Хыялларым шәлпәрмә килде инде менә шугай. Әйтәм нәрсә эшләргә. Әйе. Партияда булган кеше инде партийный функционер була торган кеше кая булалар? Артист булалар. Менә шулай итеп. Ярар эшләргә кирәк. Әйе. Так. Менә уйлыйм әле мен. Эшләргә икән. Туташ эшләргә менә булай эшләргә мөмкин. Әллә монда кисәкләр булай булай да мотор булар. Алайда мотор булар, ничек тә ярый. Без алай күнеккән инде шуларга. Без менә башта инде аны бөтен кеше белә инде тузлап алабыз балыкны тәмле итеп, мотор иттереп. Тузлап алабыз. Эшләреннән дә балык туз ярата. Армиядә, шулай сезнең аннан тыш булгандыр бит инде шул ук марш-бросоклар. Турникта күтәрелүләр, отжимание, булдымы анда зачетлар бирдегез, норматив. Автомат Калашниковны мен анда күрдем бер тапкыр. Эш патрон аттым, но 3 сагать чист тартыганнары. Ниләр теге учениялар булды. Ученияларга беренче тапкыр килделәр, теге КАМАЗлар, ниләр анда бөтен теге мылтыклар, автоматлар, пулеметлар алып килделәр. Мен теге командир отделения буларак пулеметчикларның командиры булырга тиеш отделение, менә шул специально безгә күрсәттеләр, ул теге АКС пулеметны без килеп карадык шулай. Әйтәм, теге сугыш башланса, мен теге кайчырына килеп, кайсы ягыннан икәнен белмисең аны, но сугыш башланса инде син пулеметлар командир отделение пулеметчиков инде. Шул нәрсә безнең булар. Әйтәм, автоматны кайсы яктан ничек кылып. Сүтүп җыйлар булмадымы? Сүтүп җыйлар. Син чыдап караттың, ул эш пуле аткан елларында. Мин бирәк аттым, чөнки мин 2 ел хезмәттеңме? Мин 2 ел, Без 2 ел 88 еллар.
Мен теге Yok, bizning dejurkada bizning avtomatlar bitinisi buzug'i. Bizga yo'q. Шулай сақладыңызмы бізді? Әмин, ол вақытта бала шынап ышанып біздің сақлайлар деп. Біз шул 80-ші жылларда бит қызмет еттік, анда бит инде бик каты дедовщиналар бар ия. Эләктеме сезгә дә? Ул эләкте. Землячество, дедовщиналар, ул бик каты иде. Бездә андый нәрсәләр бик булды, бик күп булды, чөнки стройбаткада бит әле бит кемдердә судимслары булган, шулар кешеләргә җибәргәннәр. Теге зәгыйфь кешеләрне генә түгел, кемне күзе начар күрә, теге бөкре, теге плоскостопие, аннан гына түгел. Әле шундый мондый нәрсә булган, алар менә күбесе инде андый кешеләр. Шуңа күрә это ничек урысча әйтеп була такая школа жизни дип әйтергә була. Ага. Biz 30 кеше институттан. Безне шундук бөтен комсомол эшләренә, клубка, менә артист икән белгәч инде однозначно Иҗади уңышлар, ниләр, концертларында КВНнар. Әйе. Ну, хәзерге вакытта, яхшы, хәзерге вакытта гомумән армия менә җегетләргә кирәк мул барып кайтыра. Хәзер бер елга гына калдырдылар бит, гомумән. Бер елга гына. Дөрес эшләделәр монда. Да чынлап та ел ярым кемдер әйтә. Миңа битне ишеткән менә безнең армиядә хезмәт итеп кайткан бер җегет бер ел. Беләсең, Булат, чын дөрес әйтәм, ярты елда бик җитә ди. Ярты елда барыбер син өйрәнәсең шул автоматтан да атырга, кирәк булса инде строевым шагом теге атлап җиргә. Үзеңне нидер бер режимга ярты елда кертеп була ди. Дигән фикердә ишеттем. Siz килешәсезме? Мин килешәм. Бер ел ма булсын инде ул? Юк, бер ел булсын. Ярты ел нәрсә инде. Анда ярты ел анда ничек дә күрергә. Аны күнегеп кенә барасың. Хәзер инде ул бит үзгәрде, барыбер үзгәрде. Хәзер телефоннар ашау мәсьәләсендә нидә инде теге защита прав теге нәрсәле. Анда кешегә тиеп кара, аны син сразу утыртып куялар. Анда хәзер нәрсә юк инде. Хәзер барыбер. Без бит СССР вакытында бездә анда Азербайҗанда, Казакта, Кыргызда, Үзбәктә, Төркмәндә барысы да бар. Украинадан да бар иде. Беренче ротада безнең хакыллар иде. Ул көнмисезме менә? Жәл демисезме, әрәм демисезме ул еллар булганлар? Юк. Нормаль, ул әйбәт мәктәп ул. Я, армия белән аңлашылды, дуслар. Яшь җегетләр куркып тормагыз, сынапта барыгыз. Киңәштә сезгә армиядә булган кешеләр. Һәм әйдәгез монда тукталыйк әле, бераз гына эш барды инде. Балыкны икегез дә борышладык сызадыгыз, ләкин ике төрле ысул белән. Монда балыклар безнең кисәкләргә бүленгән, монда балык безнең тулысынча. Иченә укроп салдык. Укроп, салат, петрушка салдык яшелчә. Менә хәзер монда салырга кирәк безгә инде лимон кисәкләре. Әкрен генә. Ул менә үзләрен менә мичтә, ул инде үзенең сокларын, үзен менә ниләрен байларын бирә инде. Яхшы. Алла бирсә. Әйдә, шайтырып. Я күчәбез, без кыздыра башлыйбыз, менә яндырмаган иде. Әйе, кабыз. Барысына бәлкем зуррагы кирәктер, әйдә зуррагын алабыз. Зуррак. Барысына бергәдерме? Юк, әйе, барысы бергә сыйып тәһәр. Сыйып менә монда сыйып. Монда сыйып. Я ризам. Намысы зуррак. Логотипы бар. Әйбәт. Әйбәт. Әйдәгез, иҗатка күчегез театрга. На театрда соңгы яңалыклар ул да булса инде Дон Жуан премьерасы. Дон Жуан спектакльнең премьерасы. Бу премьера инде мин укыдым бары тик уңай сүзләр генә, отзыв дип әйтәбез инде без. Уңай сүзләр генә. Монда әзерлек һәм гомумән ничек барды, һәм гомумән нәкъ менә роль сайлаганда роль бүленеше, яисә алдан Дон Жуанның үзенә бирәбезме? Әйе, Дон Жуан үзе сөйләсен. Дон Жуанга сөйләтәбезме? Төп рольне башкаручы Радик Бариев. Котлыйбыз зур уңыш белән. Әйе, бик зур рәхмәт. Менә премьерабыз булды. Кем фикерде Дон Жуан? Рецензиялар чыкты. Без аны бик тукынланып карадык инде, ничегрәк булыр. Тамашачы ничек карар. Бик әйбәт кабул иттеләр, бик ошады кешеләргә дип әйтәләр инде. Әмма бар бит әле безнең критика бар дигән нәрсә, рецензия, танкыйт дигән менә ул төрле изданиялар бар, алар язып чыктылар, аларга да бик ошады. Шуңа күрә ни өчен дулкынландык, чөнки бу бит инде классика, татар академия театрында классиканы инде без бик ешта куллана алмыйбыз, чөнки барыбер бу татар театры, күбрәк инде басым бар безнең үзебезнең татар менталитетка, драматургиясына бик күп кешеләр бар. Андый нәрсәләрне, нәрсәгә кирәк инде ул татар театрына, нәрсәгә кирәк ул татар театрына, ничек дип әйтим инде, менә классика, без аны урыс театрына барып каралабыз.
Әмма дә ләкин алай гына булмый, чөнки ул нәрсәләр без уйнамасак, артистлар буларак, менә Илдус, менә Сез тәрбияләмәсәгез тамашачыны. юк, без тәрбияләүдә ул әле без үзебезгә дә кирәк, безгә үсәргә кирәк. Чөнки ул бөек драматургия дигән нәрсә, анда ансыз без яши алмыйбыз, без үләбез дип әйтәм. Менә карагыз, менә хәзер менә без студиядә карагыз, ничек матур җиһазланган. Андый кешеләрдә булырга бит мөмкин. Әйдәгез бер бүрәнәне идә үтик, менә бер мич куйык, менә мондый нәрсәләр эшләмик. Чөнки барыбер тормыш алга бара, театрда алга барырга тиеш. Театр артта бераз калса, ул үлә дигән сүз, ул менә бер музейга әйләнә. Шуңа күрә без инде менә андый нәрсәләрне зур әйберләргә алынганда бик тулкынланып, бик нәрсәләр үзебезне нигдер икенчерәк бераз үзебезне җыеп алырга тырышабыз. Ярты ел репетициялар бар. Ярты ел барды дим, репетиция. Бер ничә сәгать ярым спектакль 2 сәгать күрсәтер өчен күпме әзерлек кирәк. Ярты ел. Менә Дон Жуанга килгәндә инде бу ярты ел булды. Бу шактый күп, бу инде 2 спектакль чыгарлык вакыт. Достар, кемнәр монда әле белеп җиткерми, аңламады, без балыкны хәзер фольгага төреп, озатмакчы булабыз пичкә. Шулай Хәзер менә булай иттереп, менә булай суганнан бөҗрәләргә. Дөрес кешеме менә бераз гына. Дөрес шәп эшли. Менә шулай тотта өлеш. Мин сезгә әйтергән кам, безнең бит әле бүген хәзер бит монда безнең бераз гына үзгәрде. Тапшыруның барышы. Тапшыруның уртасында, ну ахырдан битмәсәм пешереп бетергәннән соң без сезне озатабыз башка бүлмәгә. Икенче бүлмәдән керә безнең шеф-повар. Кап карыйсы пешергән ризыкларны үз бәясенә әйтәчәк. Так, монсы молодец, монсы сәртсез җитмәгән, монсына кап. Ни иртәрәк әйтмәдең. Ярдәм итмәгән булыр инде Маратик. Бәлкем күбрәк итербез, кирәкме соң? Күбрәк сал. Әйдә, ул тура бетерәбез. Тура бетерәбез хәзер. Берәм түгел менә таратып. Күче белән сатсак карыймы? Ярый менә шулай. Менә булай иттереп. Шушы җитсен генә инде шул гына. Шәп җитә, ул аста бу аңа нигә менә балык сала торган урынга куябыз. Так. Гомумән көндәшлек дигән нәрсәсе театрда ул сизеләме, юкмы, бармы яшьләр арасында? Сез инде ярар дуслар анда бер вакытта килгән бер буын эшләре. Сез инде гомумән 6 кеше килдегез, шулай бит 90. Кая 6 гына түгел. Юк, алар килгәннәр егетләр. Без 95-дә килдек. Артист булып 95-дә, 95-дә тура битергәлебез. Ярдәм итимме? Әз генә. Бармы ул яшьләр арасында хәзер менә сиздерәме? Яисә әйтәрләр, артистлар бит дустана яшиләр дип. Без сорауны бирмәскә. Безнең ояктан безнең театрда менә шундый бер начар әйбер бар, әме? Безнең театрда барысы да дуслар булып яшибез. Бездә юк андый нәрсә менә теге бер-береңне хөрмәт итмәү. Бездә электән ул без килгәндә үк менә олылар безгә әйтәләр, син хөрмәт итәргә тиеш, олыларга хөрмәт булырга тиеш. Менә шулай хәзер бездә олы буларак артистлар булып, яшьләргә дә шул әйтеп барабыз. Алар бер качан да бер көннән дә көннәшмиләр. Безнең көннәшү ул иҗади көннәшү генә булырга мөмкин. Шул гына. Булай теге, менә син мондый, син тегендей дип, андый нәрсәләр юк. Мәсәлән, собраниеларда җыелып әйтәләр бит, менә син булай эшләрдең, син булай итмәдең, син менә булай иттердең дип теге бер-берсенә. Гафу итегез. Итәм. Монда дустыбыз. Менә Күрәсең була? Ишне була. Хәзер без моны тирәбез. Тирәбез шәп була. Моны кисәрбез, әйме? Кисеп алыйк монсын без. Мусаемысын кисеп алыйк. Бу эләсен. Кирәк булмас ул безгә. Дуслар, сезгә карап торыгыз, өйрәнегез. Шулай. Менә шулай да тегесен истән бар шул. Ну 8 мартка пешереп күрсәтәсең инде ул балыкны. Хатны исаклы китәр инде. Ката әйтәсең инде бу нәрсә. Шаккатачак. Уннан тиреп, мотор итеп урап чыгарсак та бала тагын бер кат. Эштән иң мөһиме. Без инде дуслар затабыз әлеге балыкны духовкага, әмма бу җиргә ашып калды, монда тагын ябырга кирәк. Әзгенә ябып бетерик әле без аны. Үз парында пешсен. Безнең театрда менә син әйттең, ул шундый әсер анда бер-берегезне күрә, анда бик күп кешеләр әйткән бар. Сез анда бер-берегезне күрә алмыйсыздыр инде, чөнки роль берсе сиңа дип. Әйтүчеләр бар, имеш тәмәке халык сезгә әйтәм сезгә. Ул шулай тойыладыр инде, ул менә аны шулай. Но дигән нәрсә бар. Ләкин менә безнең яшьләр килә икән театрга. Бөтен пьесалар, бөтен ниләр анда яшьләр уйный. Без менә хәзер безнең яшьләр алар шундый күп уйный.
бәләкәй роль, зур роль, массага алар көн сайын уйныйлар. Менә бездә шулай Илдус. Яшь чакта шундый күп уйныйдык. Бездә шулай. Чөнки анда уйларга да, ул яшьләрнең уйларга да вакыт юк. Менә Айына яратмыйлар, 30 спектакль мине фәлән дип, алар гел уйнап тора. Шуңа күрә андый нәрсәләр уйларга да вакыт безнең мәсәлән булмады. Нишләп миңа шулай? Менә моңа килгәндә инде менә кара ничек матур булды бу. Илдус. Шәп. Радик үзе дә үзеннән шок хәлендә. Сез бәрәңгеләрне саласызмы соң? Yok, бәрәңгеләрне аерым салырга. Аерым салырга. Әйдәгез, атыйк без инде дуслар, әлеге балыкны духовкага. Әйе, 180-га куй. Куябыз аны. 200-га да куйган. 200. Шулар дип ышанып калабыз. Әсен бу вакытта тәмле көрәштә карагыз реклама. Я дуслар, ТМТВ телеканалда тәмле көрәш дәвам итә һәм бездә кунакта бүген Илдус Абдрахманов, ике төрле фамилиялы шәхес. Паспорт буенча Абдрахманов. Абдрахманов һәм Радик Бариев. Күчнәшләр бүген бил алышалар. Салават Юзеевның киносында Габдрахманов дип язып куйган. Чөнки ул вакытта Д хәрефен яза белмәгәннәр. Украинадамы? Юк, әйе, ул әти паспортны Украинада алган инде. Шунда Шундыра кадar килеп чыккан. Анда бит хакуллар утыралар, әмсеннәр. Абдрахманов менен Абдрахманов. Абдрахманов дип язып куйган, аны кеше Абдрахмаев. Шунда булай. Очрый дөньяда шундый хәлләр, кызыклы хәлләр. Без инде перекан барган вакытта бәрәңгене Радик Бариев үзе үз куллары белән тизнәп турабатты, сызлады, бұрышлады да, озатты мичкә, сәнәкләс бәрәңгесе гарнирга пешә шулай аның балыгы анда. Һәм бу вакытта бик матур гына әйттер, хәзер Салат. Язгы салат. Әле җәйге язгы булдымы инде хәзер? Юк, язгы. Ну, язгы теге майский дип инде әйтим мен аны, чөнки ул менә бу салатны мин бик ярата идем. Менә без теге беренче мәртәбә теге кышлардан соң теге бакчага киләсең бит инде. Дачага. Анда иң беренче нәрсә эшлиләр инде шул тиз генә бәрәңге, тиз генә анда биләрне итеп кенә шул суган итеп шуны менә май белән бутап, семянка май белән ул шундый тәмле. Идә ул андай түгел. Менә нишләптер шунда шундый тәмле булып тоела иде ул. Яхшы, без инде сөйләшәбез, Хабар. Иҗат турында менә татар телевидениесе хакында сөйләшәсем килә. Барын бездә татар телевидениесе, татар киносы дөресәгә, татар киносы, кинематографиясы турында сөйләсем килә. Киләчәге бармы? Татар кинолары төшерәләрме? Сездә төшерәләрме? Менә сезгә бик күп мөрәҗәгатьләр әйтә, теге рольне уйныйгалы, бу рольне уйныйгалы дип. Телевидениесе юк дип әйтеп булмый. Чөнки менә без менә гомумән без телевидениедә менә хәзер менә хәзер мин да телевидениедә басып торып юк дип әйтә алмыйм. Чөнки бу мине дурак дип әйтәләр. Кино мәсьәләсендә ул инде безнең барыбер менә бик күп кешеләр аны аңлый, бу безгә кирәк дип. Белмим ул нишләп тор ул безне менә Ул бик акчалыймысың ул? Яисә ул нәрсәгә бәйлесең менә шулай? Шунчына бөтен Россиядә татар киносы дип әйтергә. Бар ул кино төшерүчеләре дә, режиссерлары да бар. Ләкин ул барысы да акчага килеп тора әле. Чөнки акча булмау гына. Әйе, акча булмау. Менә акча кертеләме? Әйе, шулай ул. Элек бит татар кино безнең бар электән автономия идек бит. Әйе. Шуңа күрә аерым республикалар барысында бар, мәсәлән, Белорус фильм, Казах фильм, Кыргыз фильмларда барысында бар. Бездә ул документалистика гына күбесенчә анда теге нәфис фильмнар төшерү ул бик авыр. Ул бик катлаулы акчага төрәлә ул. Әгәр дә акча булса, любой нәрсә эшләргә була. Тупланган тәҗрибә, шулай бит. Үзегезнең белем, тәҗрибәдә җитәрлек, укыту эшләре ничегрәк бара инде. Сездә бит укыту эшләрендә актив. Без катнашсак, мин Аллага шөкер, мин 2 курс чыгардым. Мин 8 ел эшләдем университет культурада, хәзер институт культурадан күчте ул безнең. Менә безнең мин үземнең мәсәлән шәкертләрем белән дә горурланырлык шәкертләр бармы? Бар. Ул менә шул менә хәзер яшьләр безнең иң яшьләре инде ул безнең менә кемнәр Эмиль Талиповлар, Илгиз Зайниевлар, менә хәзер кем инде менә Алмаз Гараевлар, менә шул менә төркем Ләйсән Файзуллинлар. Инде беренче курстан ул безнең инде йолдызыбыз Ләйсән Рахимова мәсәлән, менә шуны гына әйтсәң, уже достаточно дип әйтеп, ул җитәрлек дип. Менә шуларны укыттык без. Һәм режиссерлык ында турында сөйләсем килә.
Сіз бит өзіңіздің режиссерлық өлкесіне сынап қараған кішілер. Артистлар нешегірек ол режиссер болу. Бұл нәрсе білән бейлі. Роллерінің біраз кемуімі ейсі уақыт, ейсі шындай өзіңа нәрседер дәлелләп қарауым ол. Так, мен артист, актер олар ағында аңлашылды, мен болырам. Мен режиссер да іштеп қарайым әлі өзімді, кішімді сынап қарайым. Нешек келіп шығар екен? Амбиция деген сөз мойынды бұл? Амбиция да. Жоқ. Амбициясыз режиссер бола алмай бір қашанда. Чөнки ул әйдә баручы, ул кешене җыярга тиеш, аны кеше тыңларга тиеш. Әгәр дә син ышанырга тиеш. Әгәр дә син муму шикелле басып торсаң, сиңа үскәнем син барар, чөнки син бит эшлисең теге яшьләр белән түгел, синнән дә олорак кешеләр бар. Народный артистлар бар, Россиянең теге әймә бит инде халык артистлар бар. Алар үскәнем син безне җыйдың, бар өйгә кайтып кит тә шулай җылап утыр дип әйтеләчәктер. Әмма син булырга тиеш, нык булырга тиеш, син үзеңне нәрсә теләгәнеңне, ни өчен кешене җыйган, ул инде амбициядан тора. Ул шуңа күрә. Син дөрес әйттең. Менә безнең менә күптән түгел менә Илдус та менә режиссер эше бар. Әйе. Ул хәзер ул да аңлады, минем режиссер эшем бар. Әйе. Син дөрес әйттең. Ул бераз менә яшь чакта күбрәк уйныйсың, анда нинди режиссер, нинди син уйнарга. Хәзер бит вакытыбыз да бар. Нибез дә бар. Инде теләк килеп чыкканда театрда Аллага шөкер безгә теге мөмкинлек бирәләр. Мөмкинлек бирәме, иң мөһиме шул. Бирәләр инде. Аны бирмәсә ул нәрсә булмас. Юк, нинди режиссерда мин бер генә булырга тиеш. Безнең 2 зал бар. Шуңа 2 залда бар һәр вакытта эшләп торады. Әйе, анда төрле экспериментлар үткәрергә була. Безнең андый нәрсә бар. Фәрит ул яктан үзе әйтә, менә эшләгез дип, мәгез алыгыз, бирәбез дигән. Эшләгез, пожалуйста. Эшләгез генә, чөнки ул барыбер үзеңә бер тәҗрибә, кешеләреңә тәҗрибә. Син анда үзеңне сынап карыйсың беренче чиратта. Ул ярар син эшләдең, аны бит инде тамашачыга күрсәтәсең. Тамашачы ничек кабул итәр аны? Ну нәрсә инде, менә аманы ансы инде икенче мәсьәлә. Алайса аңлашыла премьера. Ага бер көн кала, ул төндә инде режиссерлар юк. Юк, аны җыкы юк, анда. Җыкы юк, анда беренче көннән үк ая. Режиссерлыкка килгәндә, ул менә Илдус миңа теге мин дөрес әйтәм дип, ул икенче планета дип, ул бөтенләй икенче кәсеп дип әйтергә була. Бер тирәдә икенче кәсеп. Ул инде чөнки режиссер, син роль уйнаганда сиңа режиссер аңлатып бирә, нәрсә турында уйныйсың ничек. Әйе, син аны менә шул сәләтеңнән торып кына үзеңне менә күрсәтә аласың. Ә режиссер булганда син һәрберсенә аны аңлатырга тиеш. Син фәлән, нәрсә өчен? Марсель абыйның, мәрхүм Марсель абый Сәлимҗановның ни бар? Во имя чего? Менә аның бары, ул бит теге Гитлердан укып кайткан кеше бит инде теге. Зур тәҗрибә алган, укыган. Во имя чего? Ни өчен эшлибез моны? Кирәкме ул хәзер менә? Он сораулары бик күп ана. Ул үзенә күрә бер ни. Анда әбитә шуны кешегә җиткерә белергә кирәк. Әйе, нәрсә бирә ул, нәрсә әйтә. Бию өлкәсендә ничек яшьләр хәзер? Ничек бийләр, ничек селкенәләр? Аяклары йөриме? Юк, әгәр дә син селкенмәсәң, аякларың гирмәсә, син һәр кирәк түгел театрга. Илдуска килгәндә, ул менә ул үзенә күрә бер яңа эстетика театрга алып килде, менә бу бию эстетикасын. Ул менә степ дисеңме? Ул брейк-данс дисеңме? Ул рок-н-ролл дисеңме? Ул бөтен ниләрдә ул чөнки менә 5 ел дәврендә ул анда аларга өйрәнде. Бөтенесе менә губка шикелле үзенә менә сеңдереп, ул аны бөтенләй таратты. Менә ул хәзердә Илдус яшьләрне өйрәтеп йөри. Яшьләр килә, ничек моны эшлибез? Яңа номерлар эшләп язалар. Мин үзем ул миннән олырак, мин барып аптым. Ничек өйрәнми, ничек менә шунда өйрәнмәс. Каян яңа алымнар өйрәнәсез? Телевизордан карыйсызмы шул проектларны, танцларны? Җирдән әйе, YouTube. Юк, аннары бит минем хәлләр җифеттен балетмейстер. Әйе. YouTube'дан да карыйбыз, барысын да төрле. Кирәк, юк, нидә булырга кирәк? Тренди диләр бит әле менә модадан калышырга ярамый. Карыйлар да бию белән теге танцымы фәлән карыйлар да. Яра Илдус әйләре бию күлләр. Бу бийтә бага. Уларны формада килеп тота алады. Иң беренче кемдә сынап карый? Әйе. Тормыш иптәшендә. Әйбәт икән. Әйе. Шуңа һәрвакыт шундый формада. Аллага шөкер, форма тотарга тырышабыз, чөнки тотмасаң Форма тотачак сине. Безнең дуслар, тәмле көрәшебез дәвам итеп ахырына якынлаша, финишка якынлашабыз. Безнең инде белгечебез хәзер шеф-повар. Әзер булачак берничә минуттан сезнең ризыкларны калып караган. Аңарча сөйләшергә без менә бер зур тамаша әзерлибез безнең TMTV телеканалы. Сезне дә чакырып калабыз. Тамаша кылырга. Сез инде теге режиссерлар,
актерлар буларак алып баручыларның рольләрен шулай ук тикшерерсез бераз безнең алып баруны үз бәягезне бирерсез, аннан соң шулай белгечләр буларак чакырам, яме? Чакырам сезне дә, чакырам. Бөтен Галиәскәр Камал театры труппасын, режиссерларын, актерларын һәм сезне кадерле тамашачылар TMTV телеканалының премиясын тапшыру тантанасына. Булачак ул 2 апрель көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә кичке сәгать 5-тә башлана. Әлбәттә, бөтен татар эстрадасы, бөтен мәртәбәле җырчылар үзләренең матур җырларын башкарачак. Әле җырларны башкарганча алар әлбәттә инде Голливудта кебек кызыл келәмнән узачаклар. Һәм инде алып баручылар, мин белгәне генә 4 пар алып баручы. Ким дигәндә? 4 пар. 4 пар. Бу маршы күрелмәгән нәрсә. Шулар арасында мин дә бар идем. Шуңа чакырам бит инде сезне. Көтәбез әлеге зур тамашаны, зур бәйрәмне төрле номинацияларда премиялар тапшырылачак безнең җырчыларыбызга 2 апрель. Сиңа кайсы номинациядә тапшырылды? Миңа иң яхшы алып баручы номинациясында тапшырсалар мин бик риза булам. Номинация бармы? Булачак, минем өчен махсус куячаклар шундый номинация. Кимгә тагын, кимгә? Дөрес, ансы дөрес. Иң тыйнагы, иң акыллысы менә. Иң шибәр, иң яшь. Эй, менә әйтмәсәң дә шул. Я, син саллар әзерме? Салатлар әзер булып килә. Мин Үзара кирәк әле менә монда хәр бераз. салат монда бөтенләй башка төрле. Җәйге салат аңлашыла инде ул. Традициялар, Традицион. ата-бабаларыбызның, әби-бабаларыбызның әтиләре. Bundan буынга рецепты күчеп килгән. Салат, кыяр, помидор. Үзегез гомән көндәлек рационда нәрсә кулланасыз менә? Нәрсә белән сыйлый тормыш яшәгез? Мин гомән менә безнең Сезиберләр. Юк, безнең гомән менә традицияларга кергән нәрсә менә безнең әти-әниләр ашаган, бабайлар ашаган, без менә шулай. Машлаш димәк. Токмашлыгач. Димәк Казан җигете. Рис нәрсә анда инде Кара будай. Кара будайлар. Менә салатлар ниләр инде. Мин менә анда менә Ниндир экзотик артыннан кубысыз инде. Юк, ку түгел, мин яратмыйм аны. Әнә теге бабовыйлар ничек аны әйтеп була. Фасоль, мин аны бик күрә алмыйм. Алар бик файдалы. Мин беләм. Аны бөтен кеше белә. Менә бу нәрсәләр мин ашый алмыйм. Кыяр, помидор. Менә кыяр. Ул баласы кебек, кара, үзе шәһәр баласы. Сарымсак, нәрсә Тәмле бер бит менә бу тикләп ашамыйсың. Ничек ашамыйсың? Ашамыйсың. Татлы бурыч. Чөнки ул бездә үсми, һәрбер кеше менә шунда төбәктә үскән, шул нәрсәне ашарга тиеш, дип мин үземә әйтәм инде. Шундый фәлсәфә бар инде. Фәлсәфә бар. Имбирләр. Имбир эчерә охшар бит салкын тимәсәле өчен. Юк, имбир бездә үсмәгән, эчмәгез. Зәйтүн майы да бездә ясалмаган. Зәйтүн майы юк, ясалмаган кире чыгар. Салатыңда менә моннан ал. Давай. Зәйтүн Ул майы. мин шәхсән үзем шулай. Ну, менә шундый фәлсәфә. Ул нәрсәне ашарга тиеш. Менә сушиме әйтеп алырга. Ул менә ул бик ни генә була инде. Бик сирәк елга бер. Сирәк менә. Әйдә суш ашыйк әле. Күптән ашаган юк, менә шуны барып кайтасыз, суш ашап кайтасыз. Ну, кайткач барыбер өстеннән кыяр, помидорлы сал белән бастырып куялар. Чөнки ресторанда банкетлар фәлән еш була бит инде. Өйгә кайтасыз барыбер Бартык утырып. аш. Утырып ашашырсың. Үзебезчә. Ит белән. Һәм балыкны да диңгез балыгын ашамыйм дип бары тик елгада тоткан балык. Шулай. Шабак. Нәрсә калды безнең? Кызыл канат, шүкә бездә алсы. Шулай саларга кирәкме? Менә бетте баш. Да. Иң асылы. Дуслар, менә бу туфли. Гади туфли түгел, степ бии торган. Степ бии торган туфли. Ат биват итә торган. Бу инде менә французский фирма Санша шунда чыккан әйбер. Иң беренче ботинкаларны мен шул 90-нчы елларда, 85-нче елларда беренче тапкыр күрдем мен үземнең параллель урыс курсында укыган бер җегеттә. Укыган вакытта шул җегеттә күрдем дә, әйтәм, ул теге безнең анда Шепкинның двориги бар. Шунда биеп ята бу мраморда. Мен әйтәм, монардан күрдем дә, мин дә телим, әйтәм, я бик кирәк мондый ботинка. Эшләт мен ул вакытта заказ буенча эшләтәләр. Ботинка безнең стипендия 37 тәңкә иде. Ботинка торадыр 35 тәңкә. Ә менә бу тимерләрне дагалау формасы 15 тәңкә тора.
50 тәңке. Bir айлық стипендиядан да Жыларлық мұнда. Жыларлық. Барбір мен теге өзім тімні уборщик болыр парикмахерскийда. Ішлеп. Ішлеп, нетіп, шундан алдым, шул жиып, ақша жиып, ботинкалар сатып алып, шул егетке ясаттырып, шуның белән бергә башладым. Ең бірінші шундан башланды. 80-ші жылларда. 80-ші жылларда, ие. Әзір енді барысына сатып алып бұла. Бұлар енді әзір қайташылай бет. Ие, әзір барысы да Мынандай ботинка көп отырамын завод дейді. ташлилар. Бұл мен мұны заманында 1000 2000 қалдым. Қазір ала шо 3000 тересін. 3000 еуро. Ие. Адам бәясі $100. Қасында да бар ма олар? Бар. Тауып була қазанда. Тауып була тұрышы. Еп, еп те ұқсайды мынаның тіп принципін чек, мен қол білен ұқсатқан әмәді. Түк-түк. Мәселен, мынамда бірсіне ұқсатқан чек. Қазір эксклюзив кадрлар болашақ. Біз әлгі степні міне. Таптық мұнда бір тумбышқа. Ие, мына Бұл тумбышқаға келіп. Әзір. Башта киюге керек. Ие. Бейіп сөтешек біз сізге. Демек, міне ол ботинкалар, міне ол ботинкаларыны киіп берішіміз Елдос Абдрахманов, қаршы алығыз. Татар шасты. Кетігіншік міне принцип. Хоп, хоп. Біріктірді. Хоп, хоп. Бұл классика енді. Шына башларға керек. Башларға керек енді. Амында бірінші жылы бұла мәселен? Бұла. Қайда? Нете жүр? Бас? Бас қызым әттіппә. Сен басмасаң мен басам. Бас қызым әттіппә. Сен басмасаң мен басам. Сенің басқан бәрін Сенің басқан бәрін басам. Елдос Абдрахманов! Рахмет! Болды. Ең бақырған. Матур етеп тамамларған. Зор рахмет. Бию білән аш, тішкі аш расписание бойынша. Енді нәрсе бүгін театр турында сөйлештік, армияны сөйлештік, бейдік, жырладық, пішірдік, қыздырдық, қазір бұларға проба ясайсыңа қалды. Ләкин проба ясағаншы біздің енді шеф-повар келеші қазір мұнда Елнор деген бір жігіт, зор ол. Ол бекер ата енді матур етіп безеп қойған. Тарелкаларға болса біз бұны салып қоямыз. Әлбәт. Тарелкаларға салып қоямыз да сізні ұзатамыз башқа бөлмеге. Солай бет. Аңар ішінде айтайық, бүгін біздің мына көріп тұрасыз достар, ярдәм етті біздің қатнашушыларымызға, күресшілерімізге. Тапшырыбыздың генераль спонсоры болған Кукмара металл сауытсыба заводы ашық акционер жымайтынан әлігі ескерткіш табылар. Кукмара мәрмәр істеклі инновацион сауытсыбаларда тәқдим ете. Мұнды юғары технологик іслік сіздің сауытсыбағызның тұшы қияфетін безеп, аны шистартуны жеңілләштірі, һәм сізге тағы да яқшырақ тәмлік кулинар шедеврлар ясарға ярдәм ете. Кастрюль, табақ һәм шуеннарны Кукмара коллекциясында табарсыз. Менә шундай мәрмәр ислекле бу, мәрмәр ислекле таба булды бу. Шәп мәрмәр бу. Шәп мәрмәр. Шуңа күрә инде хәзер бик нык зур теләк уянды ашап карарга әлеге ризыкларны. Ста, малай. Затабыз сезне ашап белмәй хәзер бездә, дуслар, сез әлеге карый тәмле көрәштә реклама. Достар, бүгінгі көрәшчеләребез айрым бүлмәдә үз вакытларын көтеп торалар. Яңадан аларны киледәшкәнче, хәзергә без сәламләйбез кабаттан. Тапшырыбызның белгече бүген шеф-повар, Марокко рестораннар шилдәре шеф-повары Илнур Гибаевны. Илнур, сәлам. Сәлам Булат. Хәлләрегез бар? Ярый, бүген балык көне безнең. Бүген балык көне, балыклы бәрәңгеле көн. Бер төрле балык. Так. Менә монда иде ул. Ярар. Баштап. Бу якта катнашучыбыз балыкны турап кыздырган, кыздырды, монсы бүтән килеш. Бүтән киеш. Укроплар, лимоннар белән иченә салып, тузлап бырышлап, духовкада пешерде. Бәрәңгесе духовкада, балыгы да духовкада. Монда бәрәңгесе дә айрым табада кызы менә күреп торасың. Опа. Сырлар белән өстендә айрым табада балык. Ярар. Әйдә, бу катнаштан башлап. Әйдә, башлык шуннан, ярак. Традицияны бозмыйк без синең белән. Әйе. Салаттан. Салатлары менә, күреп торасың, монда егетләр иде. Яшелчә салаты. Әйе, яшелчә, ләкин салатлары барыбер аерылып тора бер-берсеннән. Монда авокадо өстәде авокадо белән бергә оливкалар да бар. Һәм хәтта кишер дә салды. Бу катнашучыбыздан аермалылар.
Міне тәмінше қойып қара, әлде ikisinde міне. Салат болған? 2 сағатында тәмінше. Айда. Бір қопан келеш, бір ашаған келеш. Мынсы жайғы деп аталайын. Мұсы жейге, ол шай жейге салат. Мен шылай яратам, башқа бірінен де артығы бір яратмайм деміне салатта. Мынсының салат тәмінірек. Неге? Ортағай бір мұнға. Айтам. Шындақ па, мұнда Мына мынсы нәрсесі артық. мынсы яқынырақ. Міне. Профессионал боларақ сен ярар жоқ. Практикаға ие. Ну мында кешірлер нелер солға ішінде авокадолар, маслиналар, теге ят тәмлер кіріп кеткен шекілі. Тегісінде ортағай бір мұнға баланс сақланған. Баланс сақланған. Баланс. Тәмнің балансы сақланған. Укроп, соған, помидор, қияр, міне деген болып шыққан. Ярар, балықын қауып қарайық ма? Қайда балық? Башта бәрәңгісі Бәрәңгісі міне сырлы бәрәңгі, бик йымшақ болып пішті оның бәрәңгісі. Бұл енді альденте түгел. Бәрәңгі пішқан? Бәрәңгі пішкен қылшықлы, иә ме? Ярар. Мұндай балық айкісе қылшықлы. Балық Сүлейман балығы. Сәлемі болаға, иә. Балық пішқан? Өзінекі. Айда теге гәүдәлі балықны ашап қарайын. Біз мұны мақсус әлі тиіп те қарамадық. Тиіп та қарамадық. Пробы да салмадық, әйе, шынки қояныңа тиесің, білмейм. Бір Мұнда лимонлары сіңген бұларға тиеш. лимондар сақтағыз. Sıkmadı, içinde limonlar görüyorsun. İçinde ukrop, bilen limon. Ярар. Yeli. Елі ашап қарайғалы. Nasıl bizge de kızık. Балық пішқан? Düşünmeyeceğin de şunu hayatı. Ләкин мұнсы балықтың тәмінірек. Білмеймін. Не үшін? Təmreyindi mi ne? Тәмілейді. Ну, нәрсе деп айтайын. Балық бір шама. Чөнки балық инде бол. Kapara veren. Мұнсы әзірлеші теге қатлаулырақ деп айтайын. Шуңа күрә bu яқтағы қатнашушыға бірінші орын бола, bu яқтағы қатнашушыға екінші орын бола. Мұнда балығы қарқылда мұнсы тәмірек болса да ма? Әйе, мұнсының теге міне бизәлеші үстелде міне балық бүтінлей салып қойғаш, теге өзіне күрә уже үстелдің бір бизәлеші болып тұра. Тәмін бойынша бір шама. Bir şama var. Әйе. Шуңа күрә bu қатнашушыға бірінші орын береміз, bu қатнашушыға екінші орын береміз. Тәмін болады. Тәмірек aşağıdan. Тәмлеге шағын. Hazır kameradan sündürgəş biz alarına. Qarabız, degustasiya sarбыз. Яра. Demek şu, Шол бар мұнда. бірінші орын кетті. Birinci orun gitti. Әзгіне төбенірек кетіп, мұнсы екіншіне. Біраз ғана. Biraz sonra. Мишель бір сәккіне. Bir sekine. Yaxşı. Bik zor rəhmət. Qabatla biz sizə keçirəm bizim bilan bugün. Tip bilgiç rolunda Marok restoranlar şiltəri şef повары İlnur Gemayev idi. İlnur rəhmət yemə. Sağ ol. Келгәнеңә, Үзбәкне әйткәнеңә, монда безнең яраткан артистыбыз, актерыбыз, күп кенә телевизион фильмнарда, хәтта сериалларда төшкән Илдус Габдрахманов иде. Әйе. Монда Радик Бариев. Икесе Камал театры артистлары, икесе дуслар алар. Достар. Менің уйламыйча монда Илдус бу балыкны әзерләшергә ярдәм дә итте. Алай, икән алайсың. Менә бу як үзенең идеяларын бирде. Бу якка. Әйе, үзенең идея Шуңа күрә тәмле булып чыккан инде. Шуңа шулай килеп чыккан. Гомән бу Илдустың җиңүе килеп чыга инде. Ярар. Яхшы, без анда билгеләрбез кайсы җиңүче дә, кайсы монда икенче урында. Рәхмәт. Саулашабыз, син белән чакырабыз. Илдус Габдрахманов белән Радик Бариевны. Yani bizning bilgişimiz inде китте, үзенең бәяләрен әйтеп, иң беренче салатларны куып карады. Салатларны куып карады. Әйе, менә куып карады. Монсы тәмлерәк. Диләр, беренче урын монда салат буенча шунда. Чөнки баланс сакланган монда. Кишелдә бар, авокадосы да бар дип. Бу менә шуны җәйгә салат каптым менә артыгы бер кирәк түгел. Ничек тә белмим тәмлерәк инде. Менә монда якын күңелгә. Аңлашылды. Риза. Һәр берсенең үзенең. Балык. Бәрәңгесе пешкән, бәрәңгесе тәмле. Балон карады. Балык да пешкән иде, тәмле, бер сүз әйтерлек түгел. Телетеш тидерлек түгел. Монда шулай балыкны карап карады. Пешкән. Әйе, пешкән. Ләкин балык менән ничектер тәме буенча бу балык специялары белән димесең өстенрәк. Тәмлелеге буенча. Монда өстенлек бар. Сездә юк. Ләкин тулайым алганда, ну тулайым берәр билге куйдыкмы монда берәр нигә. Ну бер никадәр өстенлек бу якка ди, чөнки балыкның бизәлеше белән чик шулай табынга куелуы, матур итеп бизәлүе ди. Шулар белән дә пешүе белән дә бу якка. Менә шулай булды да куйды. Бер ничә тәвам итәмсең бит монда тәмлерәк тәкәп. Юк, монда тәмләнең ди. Ну, монда специалар буенча гына чиктер. Ну, барыбер бу якка. Риза. Әллә салат белән алдырды шунда, аңламассың менә матур бизәлеше белән.
Мен адам bu аяқ күрәшче без ярдәм иткән монда. Ну, үзегез үзара билгеләрсез, минем эшем Риза. түгел. Бүләк. Тапшыру сезгә, безнең тапшырыбызның яраткан спонсорыбыз, генераль спонсор булган Күкмара металл заводы Ашык акционерлык җәмгыятендә менә бу искиткеч шәп табалар. Мәрмәр ислекле инновацион ислекле яңа линия бу. Яңа линейка, яңа линия табалар. Радик беренче сәгать. Бик зур рәхмәт. Низекләр белән алып кайтасың тормыш шешәңә. Кумарага бик зур рәхмәт. Әйе, тәмле ризыклар кыздыра. Менә бит. Я, идә кайтасың, я Камалда калдырасың, анда пешерәсең. Кыздырасың барысын да утлы табага бастырып биетәсең. Алла бирсә. Бик зур рәхмәт. Күкмара табак савыт Заводына. заводына исән сау булсыннар. Шулай безне тәмле пешердереп утырсыннар безне. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Кабаттан Сезгә рәхмәт. Сезне инде бигрәк тә сезне турыдан-туры сезне котларга була һөнәри бәйрәм мөнәсәбәтләрен саклаучылар көне белән, чөнки сез армиядә хезмәт иткән. Бик яхшы уйныйсыз, ышандырып уйныйсыз, матур иҗат юлын әле атлап барасыз, әле рәхәтләндереп җир җимертеп шулай эшләргә ясыйсыз. Рәхмәт. Әле без килеп тамыркат. Менә бит алар безнекеләр дип сыкланып карап торга булсын. Театр сәхнәсеннән дә, телевидение сәхнәсеннән дә хәзер инде сез дә үзегезнең теләкләрегезне истәп бит аласыз безнең тамашачыларыбызга да. ТМТV тамашачыларына исәнлек саулык телисе килә. Аларга менә безне онытмаска, театрны онытмаска, ТМТV каналын онытмаска, яратырга шуны телим. Исәнлек саулык, бәхетле булыгыз, бай булыгыз. Шул гына. Театрга җирегез. Әйе, әлбәттә театрга килегез, Камал театрының ишекләре һәр вакыт ачык. Шуңа сезне көтеп калабыз. Әлбәттә бәйрәм белән барыгызда егетләр беркайчан да бирешмәскә, армиягә барыгыз, хезмәт итегез. Кирәк әйбер ул. Сәламәтлек өчен дә, барысы өчен дә бик әйбәт. Исәнлек, саулык, иминлек, байлык. Шулай ук барлык хатын-кызларны киләчәк бәйрәмнәре белән котлыйм. Язның матур бәйрәме 8-нче март. Әйе, әлбәттә. Котлап куеп, Барыгызга да сәлам. Театрга килегез. Гомумән Камал театрын яратыгыз, безгә килегез, без бергә. Бик зур рәхмәт килгән өчен, зур рәхмәт кадерле тамашачылар сезгә. Менә әлеге рецептларны күзәтеп торган өчен инде хәзер без аны бик тәмләп ашарбыз, Алла бирсә. Сезгә нәрсә? Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне ТМТV телеканалыннан күзәтеп барып. Сау булыгыз. Бәйрәм белән. Бага-бага.